Bugün ona 15 yaş. Tuğan günü oңайынан ул күп санлы котлауларны шәһәрдәшләребездән генә түгел, Татарстан, Россия һәм хәтта Европа шәһәрләреннән дә кабул итә. Сүзебез Күңел радиосы турында. 1997 елның 1 августында радиостанциянең тапшырулары беренче тапкыр эфирга чыга. Хәзерге көндә аны белмәгән татар юк дияргә була. Бүген 1 август Күңел радиосының 15 еллык юбилее, шул уңайдан безнең дулкыннарыбызда бәйге башлана. Мауктыргыч уеннар, һәркемнең шалтырата алуы һәм иң мөһиме татар телендә аралашу. Бу мөмкинлекләр меңәрләгән тыңлаучыны җәлеп итә дә инде. Социологик сораштыру нәтиҗәләре күрсәтүенчә, Күңел тәүлек дәвамында иң озак тыңланылучы радио. Аны 23 сәгать сүндермәүчеләр дә бар. Шуңа радионың туган көнендә чаралар нигездә тыңлаучылар өчен үткәрелү гаҗәп түгел. Бәйгеләр иртәнге 7-дән үк башланган. 15 саны сезнең тормышыгызда нинди вакыйгалар тудырды шул хакта һәм шулай инде 15 сүзе кергән 4 юллыклар язу бәйгесе, булар барысы да әлбәттә инде игътибарсыз калмый, ни өчен дигәндә, чөнки безнең радио тыңлаучыларыбыз Күңел радиосыннан махсус бүләкләр алачак. Тыңлаучылар үзләре дә бүләкләр китергән мәхәббәтләрен белдерүләре юкка түгел. Профессиональ аппаратура бар, уңайлыклары булган һәм видеотрансляция белән җиһазландырылган студия башкала радиостанцияләреннән калышмый. Фанатикада 10 меңнән артык җыр бар һәм алар өстәлә тора. Бер төркем тыңлаучылар тапшыруларны югары бәяләсә, икенчеләре махсус яңалыклар чыгарылышын көтә. Чөнки хәбәрләр дөрес, ышанычлы һәм сәгать саен эфирга чыга. Элегрәк без шәһәр, республика яңалыкларына гына өстенлек бирсәк, бүгенге көндә дөнья күләмендәге яңалыкларны да биреп барабыз. Иң мөһим вакыйгалардан без белгечләр аңлатмалары белән тапшырабыз. Тагын бер яңалык тиздән Күңел радиосының сайтына үзгәрешләр өстәләчәк. Бу җир шарының теләсә кайсы почмагында яшәүче милләттәшләребезнең татар җырларын тыңлау, туган телдә аралашу мөмкинлекләре арта дигән сүз. Әҗәйге еллардан соң Чаллыда яшәүчеләрне күңелле акцияләрдә көтә. Biz зурлап тотындык Күңел радиосының гимнын язырга. Аннан соң параллель рәвештә яңа эфирда яңа программалар әзерләнә. Бик үзенчәлекле кызыклы программалар, хәтта без менә аларны сер итеп саклыйбыз. Аны белә 1-2 кеше генә. Һәм аннан соң инде зур концерт формасында, зур акция формасында безнең юбилеебызга нокта куелачак. Томашада татар эстрадасының йолдызлары катнашуы көтелә. Сәрия Гарипова, Рамил Закиев, яңалыклар. 15 ел радио өчен аз да күп тә түгел. Шулай да бу вакыт аралыгында Күңел радиосы үз тыңлаучысын яулап алырга өлгерде. Бүген ул шәһәрдә татар телендә эшләүче бердән-бер радио. Күңелне ни өчен яратасыз дигән сорау белән без шәһәрдәшләребезгә мөрәҗәгать иттек. Анда бик матур татарча җырларны бирәләр. Тыңлыйбыз шуларны. Бакчада да тыңлыйбыз, приемнигыбыз бар. Идә дә тыңлыйбыз. Күңел радиосында инде без яраткан җырлар, без яшь чагында тыңлап үскән җырлар, без яраткан артистлар инде. Шуның өчен тыңлыйбыз. Күңелле, бик матур җырлар һәр вакыт тапшыралар. Наушник белән постоянно тыңлап торам мин. Эштә дә, һәр вакыт юлда да тыңлыйбыз. Даже телефон алмадым, что Күңел радиосы тутмаса, мин алмадым даже ул телефонны. Тагын да яңа җырлар тыңларга телибез. Башка яңа яшь җырчылар башкаруында. Анда һәр вакыт татарча матур җырлыйлар. Шуның өчен җыратам. Любой җирдә, хәтта автобуста бөтенесе һәр вакыт шушы җыратам шуны.